Нихер кичкенем, кичешек. Кімдерні көрем, несемісіз Фатихатте. Ұныттың, Гүлшахиде, ұныттың бізні. Бұ не хәл бұл? Қойдайып қалдың? Бірде кіріп шықмайсың? Іште оқойынды Фатихатте. Сізнің шул болыр енді. Тәулік бұй оқымай тұрғансыңдыр әлі. Тілесем вақыт тапмаймысың енді мен. Тілемей тұрғансыңдыр. Опа, олай дейме енді Фатихатте. Мәдина апаның хәлі нешіксің? Мәдина апаң артқа да түгіл, олға да түгіл дегендей. Мансур үшін бұршылабыз бит әлі. Нәрсе болды Мансурға? Әлі ішінде бір көңілсіздік бар ма? Іште іш. Әдем баласы іш біләңгіне яшимен өсің енді Гүлшахиде. Қарап тұрам да, хайран тамаша қылам. Яратшуығыз ештен болды балақайым. Ғымырығыз сақ біле сұқнықы кібік заяға өте. Кімнерге беріге болдың енді шул Мансурны же? Ярар, әйді, Мансур да енді ешлік білен зұр хата ясады сен де. Енді бит ақылға отырырға вақытла баса. Ол бала сізге қамаша өйтмес Алла бұйырса. Исен болсам бір кім қолына да бермейм мен аны өзім қарайым. Орағызға қора қарап болып кіріп ятмас, баланың аның бір ғайыбы да жоқ. Тек міне Мансурны балдыз қайдан арындыр алмайм бит әлі. Шуңа өзімні тергейін. Балдыз қайдесің енді Фатихатте? Ерте кеш телефон бұрылырға үлгірмесің өзі келіп жете. Әдеп те жоқ, ұят та жоқ әдем баласында. Бір күнді келіп кіруі болды. Тұтынды йұртыбызны яманнарға. Имеш ыстарамутнай. Өлерсің билләхи қыланмышынан. Мені 40 ел тұрған жылып шымағымнан бүтін не қуып шығармақшы бола. Не ғалет. Имеш қортайғанмын. Гүлшешек балақайымны интернатқа орнаштырға болады. Тош бебек. Ярарынан ішілтесің. Бір-бірсіне ұшағаш. Мансур өзі нәрсе дейсің? Мансур. Мансур ол қазір тошаяқ ярминкесі диванасы шекілі. Бірі біз білендер әтләп сөйлешмей. Аның білен? Нәрсе аның білен? Сен Гүлшахиде ашулансаң ашулан. Ләкин мен сенің шекілі тактишлап, мактишлап сөйлеше білмейм. Үйретмеділер менен ішкелеп сөйлешірге. Турысын ярамда салам. Аузыңны ашып тұрмәлі балақайым. Yolыңдан енді кертелер барсың сенің. Өзіңде екі көзің. Аннары Мансурға да айтам, мен айтам, тақытлап, мақытлап тұрмайм, ақны ақ қараны қара дейм. Элмираңны көрмедім. Урны жұмақта болсын, аның тұрыда ауыз көтеріп сөз айта алмайм дейм. Әмме бұл балдыз, базар күнні бәйесі екі тиын тұрмай дейм. Бір сөз айтмай, тек тұра, көзіме қарап. Гүлшахиде, тыңдайсың сен мені? Аннан сеңа да айтыр сөзім бар балақайым. Башқа айтыр кішің жоқ сенің, әнең орнына қалған кіші деймін. Қазіргі ешілерге театрға барма деп айтып болмейінді ансы. Бар, ер. Әмі кім білен барасыңны біліп бар балақайым. Қатынны ерлер білен еру келішімей. Мен анды ерлер білен ермен бет Фатихатте. Ол дашып тұрмайынды зинқар. Бұл қазан кімнің кім білен қоя барғанын бет тез біле. Аннан соң Гүлшахиде сенің матур болғаның үшіңіне де 77 артық дұшманың 77 ғайбетшің бар. Сенің ешілеріні ене көзінен үткерелер мұнда. Фатихатте, менің ғайбетшілерге есім кетмей бейді. Ярар, енді ярар, әйді. Енді яңғыра сенің яңға таныш бұланға ғана келіп отырғанды, ярар, әйді. Соң белгілейінді шолай? Әміне ресторан деген жерге нәрсеге барыға керек еді сұнсың, яңғыра қатының Уфаға кетті деп сөйлеп береді янда. Ғайбетшілер, ұзын түлілер, бүтін нәй башқаша сөйлейлер. Фатихатте, сен ұзын түлілерге ұшанма. Тыныш бол. Ол яңғыраның меңа бір тейіні де керек ме?
Hayya, Kirga mümkün mü Abzar Gireyeviç? kırgız kır. Ya. Asiye singli. Ya indi. Sağ ol. Qaranı yanıdan çiğnemezke ha. Tuyuna şakırganıtma. Tuyum buna bulsun. Türüme oturturmun. Bugünden tansağa şapmasqa, motosikla oturmasqa. Organizmni ganşı ona yol kirek. Sonundan canın tilagancha yürürsün. Geliştik mi? Bir aydan mena yanadan kilesin. Şulay söyleshgan edik bit. Hayye. Vaqda mı? Vaqda. Saf havada ko'rak yer. Ya. Sağ ol. Var endi. Qo'y. Sog'lig'ingiz Abzar Gireyeviç. Sarı şel yabınğan qayından alalımın közümni gaşıqımın Küzlerim sağışlı bulsa da min eli kiterge aşıqımın Aşıqımın kiterge bu jirden Qılası gameller kübelir Gümürünün en tatlı şırına Bari tikrəbiz bitəli Aşıqımın kiterge bu jirdən Qalası qəməllər kübəli Qömürünün en tatlı şırına Bari tikrəbiz bitəli Balalar şatlığın tıyası Bar əlisin qaya aşığı Sağışlı bulsa da küzlerim Min sina tek sina aşıqımın Aşıqımın kiterge bu jirden Qalası qəməllər kübəli Qömürünün en tatlı şırına Bari tikrəbiz bitəli Aşıqımın kiterge bu jirden Qalası qəməllər kübəli Qömürünün en tatlı şırına Bari tikrəbiz bitəli Qömürünün en tatlı şırına Bari tikrəbiz bitəli Şuay yigitler, köp yattım men больницаларда. Көңіллі, күлкілі хәлләрдә көргә туры килде, кызганыч хәлләрдә булды. Бер тапкыр бөтенләй шын мөгъҗизага тап булдым бит. Менә шулай ятабыз. Менә шушы безнең Ханзафар кебегрәк бер тәкъва абзый үлемен көтеп ята. Инде үлә, менә үлә дип торабыз. Шул вакыт bizning Dilafruz kebek şibergina bir kız kelip kirdi de onun yanına vardı. Günah şumluğuna karşı tegenin izüvünde tüşünde bir timesi kaptırılmagan bulan küresin. Şul açık tüşünü kürdü de abzı hay tüşkeylerim deyip pışıldap kukiregine ürgeydi, canı çıktı. Jelini unutundan Tüşke sızıla Şul kadar nefes bulmasa Mana senin de aldığına ilsine şunday tüşe aşık bir sıvıqay.
Sen de imanını unuturayım. Yok, men xotin qiz bilan shoyarmayım. Artistlar gına ol. Yılına 2 xotin alıştıralar. Oo. Sizden kibikler sekretarlar bilen kabinetdagina bitireler işlerin hallerinden kilse. Dürüst tugul mu ayt? Sen meni kimga sanıysan Nikolay Maksimovich? Sen olana tilasa qaysi medsestrani, vrachni qishib olasan. U bepte olasan. Ana onagına tiye almışsın. Çünkü sen anardan şörleysin. Senin de bir şınna ayta turan gadetin var iken. Dürüst. Men anadan korkam. Çünkü men ana kul tiydirge yaramay turgan bir izgi ferişte aytıp göz aldına getirem. Elbette sen bunu indi anlamaysan. Koy birevler alay deyip durmayali. Hatta restoranga da alıp baralar. Restorandan sen... Yap! Ağzını! Şahide hanımga boykot ilan etip biknik yalgıştık bu biz yigitler. Gaybet tuzağına girip kaptık. Men de şolay ölüm, aşıktık buğay. Atığa şüpne sen taşıdın. Eğer de tağında gaybet taşı tırgan bolsan qarаны, palatıdan süreşekmiz. Minni. Men kişiden işitkenligine benim ağızdan çıkkanmını. Doktor Samatov silep turaydı. Ağılga ketip bargan bolsa, biz indandan gafuda ötünüp kalanmağımız bula iken. Yok. Bizning bilan sovullashmishlik ketmayashak ol. Buna men aytdi deyarsiz. Buna aytdim deyt. Aytdim deyt. Sizдің bilen саубуллашырга кирдим. Миңа ренжип калмагыз. Белки начар якларым да көп булгандыр. Авылга кайткач шын артист, шын конструктор, шын язучы белән сөйләштем дип сөйләрмен. Knopkagana basıp yatuşu şın bürokratını gördüm deyip aytmazsizmini. İptaş Hanzafarovning xatiri qalığı var bit. Tiligiz bek şenişkili sizin, Nikolay Maksimovich. Yarı yani, meni bundan çıgaralar. Men de ertege qaytып кетем. Сезгә сәламәтлек телим, Мустаким абый. Авырмагыз, яме? Сау сәламәт булыгыз. Rahmat. Rahmat. Men sizga tag'in 2 defterimni berem. Biride o'qirga vaqtingiz bo'lmasa, olg'a qaytqach o'qirsiz. Tik bir shart. Nigina bo'lsa da bizga o'pkalab ketmaysiz. Әллә үпкәләтә торган сүзләрдә яздыгызмы? Yo'q. Хайдар абый. Алайса мин әлегә сезнең белән саубуллашмыйм. Дәфтәрләрне укып бетереп, сезгә кертеп чыгарга тырышырмын, яме? Yaxshi. Xayrli yo'l. Рәхмәт. Сәлам диләпрез. Сәмсізгі Шахид апа. Куша бик моңсу күренәсең. Дилбар апаны больницаға салдық. Авырып кеттимени? Ош қазанында язва дейлер операция. Кайсы больницага салдыгыз? Мансур абыйныкына. Ярар сен борчылма. Тирилер. Ярай сен сау. Сау болыңыз.
Авылга курсларга килгән чагымда ичмасам хыялларым бар иде. Бүген инде аларның берсе дә юк. Исәнмесез, Гөлшәһидә? Әбзәр Гиреевич, Гөлшәһидә, без сезне көтәбез. юк, мең рәхмәтләрен сезгә. Төнгә каршы чыгып йөрмим инде. Алайса, үпкәлибез бит, Гөлшәһидә. Ярый алайса, хәзер киләм. Рәхмәт. Исәнмесез? Мансур өйдәме? Сукмакка һич кенә дә тузан төшенмисең сине. Сине Гөлшәһидә, Умырзаяны җырлап бирәде. Гафу итегез, Әбзәр Гиреевич. Булай да бик озак утырдым инде. Юкмы сөйләмә әле. Тагын бер самавыр чәй ишетмичә җибәрәммисең шундый кадерле кешемне? Тагын качан күрәбез соң әле без сине? Авылдан бер дә туймадыңмы ни, Гөлшәһидә? Гөлшәһидә бит ул авылдан туймый. Мин үзем дә Чишмәдә эшләгәндә бер кая да китмәм дип уйлаган идем. Гөлшәһидә, сиңа укырга кирәк. 3 айдан бездә бер урын бушый. Мин үзем сине чакырып алырмын. Сиңа өметім зур. Рәхмәт, Әбзәр Гиреевич. Сез һәр вакыт минем күңелемне күтәреп торасыз. Юк, сез аңа мохтаҗ түгел. Ничек диләр әле? Яшь як, дәртле як диләрме? Юк, безгә сәләтле кешеләр кирәк. Ну, сәләтле кеше җирдә уйнап ятмый. Шәһәрдә бит туры урынын табуда бик читен диләр. Ул тиклесен син инде буларга әйтмә, Гөлшәһидә. Булар квартира таба торган кешеләр түгел. Алла бuyursa үзем табармын. Бат менә бусы дөрес. Дөрес. Безнең Фатихәттәй шәһәр советы председателеннән бер дә ким түгел. Гөлшәһидә, китәргә ашыкма әле син. Гөлшәһидә, мин бит синең алда бик ятлы булдым бит әле. Ник? Әнә бит, рәсемегез юкка чыкты. Эзлибез, һич таба алмыйбыз. Менің Фазылҗанның күңеле төшкән. Шул шәлдермә дип микән дип уйлыйбыз. Инде, Әбзәр Гиреевич. Әллә ни зур югалту түгел. Юк. Минем өчен зур югалту. Беләсезме? Мин эштән арып кайткач, менә шул рәсемгә карап торырга ярата идем. Әбүзәр абый, исәнмесез? Гел яманда бири инде шушы Илһамия. Нәрсә миңа тагы самавыр яңартыргам инде? Что сез, Фатихәттәй? Мансур,
Бездә бик зур яңалык. Жизни белән апа ярылышалар. Монда шау-шу булмасын өчен Жизни апаны Уфага озаткан икән. Шунда развод ясатканнар. Ярара безергә ич. Сезгә яхшылыкларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Китим инде мин шулай да кузгалыйм. Ярый, сау булыгыз. Тимс. Гүлшәһидә, мин затам сезне. Ха, мин дә сезнең белән. Юк, рәхмәт, мәшәкатьләнмәгез. Әйе. Шақырдыңызмы? Утыр. Сіз Ауру Салимова нелер сөйледіңіз? Қайсы Салимова ол? Алар бізде икән. Сіз жақшырақ білесіз инде. Сіздің операцияны өзім ясым деп айттыңыз ма? Мен бір кімге андай сөз айтмадым. Әгәр дә сезгә шулай җиткергәннәр икән, демәк бу чипчи ялган. Авырның үзеннән сорарга мөмкин. Жоқ. Біздің ауруларны борчырга хақыбыз жоқ. Ол былай да не тиле, не ақылы түгел. Врач этикасы буенча авыруның теләге белән дә исәпләшергә куша. Аннары ул монда күлмәк кистерергә килмәгәндер бит. Шулаймы? Сіз авторитетны ансат юллар белән яуларга тырышасыз, Мансур. Ә мин бөтен начальствоны, хәтта коллегаларына үземә каршы куй булса да, сезне тәҗрибәсез, исемсез гафу итегез, мальчишканы, сәләтлерәк врачлар булган чагында үземә ассистент итеп билгеләдем. Әбүзәр Гиречнең дә күңеле булса дигән идем, рәхмәтегез шушы икән. Мин сезгә минем белән көч сынашырга киңәш итмим, Мансур. Әгәр дә миннән сәләтлерәк врачлар була торып, шундый ялгыш кылгансыз икән, димәк хатагызны төзәтергә мөмкин. Ашыкмагыз. Хатаны төзәтү узак түгел бит ул. Әгәр дә сез мине аз гына булса да хөрмәт итсәгез, иртәгә операция стәле янына киләсе булмагыз. Аңлашылдымы? Барып эшләгез. Dilber Hanım, Avru, kadın operasyonlarına yararız. Kaya gittiniz. Dilber Hanım, yaramay. İştesini yaramay alay. Kere kay. Ауру Дилбер Салимова баштауық операция ясарға риза болмаған Фазлан Жангирич. Мансур Тахиров ясасын деп үтінгән не үшін аның тілегі білән исәпләшмәдегіз? Біз нәрсе хәзер монда һәр ауруның кубызына бейіп тұрға тиешме? Ул Салимовығыз 1 минут тұрмай клиникадан шығып кетсен. Атақайым Фазлан Жангирич, зинһар бұлай қызмағыз әлі. Біздің тұрмышта ниндегіне хәлләр болмай? Yok, зинһар тыныш қына. Yok, Самуил Абрамович. Я мин, я ул. Мен сезгә бала-чага түгел, мине үгетләргә кирәкмәй. Соң бұлай ярамый тин Фазлан Жангирович. Скандалны біз өзебез зурайтабыз. Шибеннән фил ясыйбыз. Министрлык бар, өлкә комитеты бар. Мындай эш өчен безнең баштан сыйпамаслар. Анысы сезнең ише куркаклар кайгысы. Мин бер нидән дә курыкмыйм. Мин сезне хирургияның нәрсә икәнен аңлыйсыз дип уйлыйм. Хирургия турында бер ни белмәгән надан кешеләр генә хирург һәр пациентны терелтергә тиеш дип уйлый. Һәр операция зурысымы, кечесеме ул риск. Яки. Мин 25 ел эшлим. Моңарча минем өстәлемнән берәүнең дә торып киткәне булмады. Котыртмасалар Салимова да китмәс иде. Мин моны кайберәүләрнең битенә шәпәп әйтә алам. Юкны сөйләмәгез, Фазлан Жангирич. Мындай хәлләрнең безнең коллективта булуы мөмкин түгел. Сез сукыр, шуңа күрә күрмисез. Шәкертләрем сайлагыз, я мин, я ул юләр хатын. Ничек була инде бу Фазлан Жангирич? Аш казанда яман шеш булуын белә торып, без авыруны чыгарып җибәрәбез.
Күрәләтә торып, аны үлемгә дучар итәбез. Үзенә үпкәләсен. Бүген берсенә юл куйсак, иртәгә икенчесе тыпырчына башлар. Фән абруе изге. Без җиңүгә авыр юллар аша барабыз. Шуны онытмагыз. Фән фақат фән өчен генә түгел. Фән кеше өчен, Фазылҗан Җангирович. Амбиция өчен генә, абруеңа җил тигән өчен генә, кеше гомерен корбан итәргә кемнең хакы бар? Сез нәрсә сөйләгәнегезне аңлыйсызмы? Мин әле сезне кызганган идем. Исемегезне халык алдында әйтмәсәм дә, хатагызны аңларсыз дип уйлыйдым. Ауруны котыртучыларның берсе сез. Мин моны болай гына калдырмам. Янамагыз әле, Фазылҗан Җангирович. Сез барыгыз да бик яхшы беләсез. Мин бер кемне дә котыртканым юк. Кызган чакта әллә нәрсә сөйлисез. Сезгә карата да минем хөрмәтем зур. Бу институттан бирле килә. Сез бит үзегез безне лекцияларда хирург намусын югары йөртергә өйрәтә килдегез. Хәзер җавапсызлыкка өйрәтәмме? Мин йөзләрчә кешеләрне үлемнән коткарам. Сезнең шикелле йөзләрчә яшь белгечләрне тәрбияләгән. Инде хәзер килеп үз шәкертем алдымда намуссыз, вөҗдансыз булып калдыммы? Сүз фақат бер күңелсез факт турында гына бара. Бу очракта сез хаклы түгел. Фазылҗан Җангирович. Мансур хаклы бит. Шулаймыни? Бәлкем безгә урыннарны алмаштырырга кирәктер. Ул минем урыныма, мин аның урынга. Фазылҗан Җангирович. Мансур әле яңа кеше. Безнең шикелле үк күшегеп тә бетмәгәндер. Аннары бит ул безнең еллар буена күңелләребездә җыелып килгәнне әйтеп бирде. Мансур әйтмәгән булса, иртәме соңмы икенче берәү әйткән булыр иде. Ни өчен бездән һаман яшьләр китеп бара, яшь врачлар китеп бара? Җитәр. Дискуссия куертмыйбыз. Самуил Абрамович, булайда еллар буена безнең телебезне тыйдыгыз, авызыбызны тамаладыгыз. Инде хәзер бер тотынгач, зинһар әйтеп бетерергә рөхсәт итегез. Ни өчен соң бездән Афанасьев, Кириллов, Хадиев һәм башкалар китеп бардылар? Фақат Фазылҗан Җангировичка каршы сүздәшкәннәр өчен генә. Мәсьәлә аңлашылды. Калганын административ юл белән хәл итәрбез. Коллегалар, барыгызга да үтенеч шул, хәтта буйрык. Фазылҗан Җангировичка каршы сүз куертмаска, аның авторитетын күз карасы кебек сакларга, кытка таратмаска. Ауру Салимова операция стәленнән куркуы аркасында гына торып китте дип аңлатырга. Салимова белән мин үзем сөйләшермен. Сезгә, Фазылҗан Җангирович, үтенеч шул. Менә бу гариза язылмаган дип уйлыйк. Менә үз кулыгыз белән йыртып ташлагыз. Атакаем, ни кадәр сүз. Ни кадәр сүз. Брук коллегалар монда сөйләшенгә монда калсын. Аннан соң Мансур Закирович сезгә үтенечем. Әгәр дә ауру риза булса, операцияны сез ясарсыз. Мондай гаепләрдән соң мин бу операцияны кылалмыйм. Ә сез, Мансур Закирович, башта уйлагыз. Кырт кисәргә ашыкмагыз. Дилбәр ханым. Дөресен генә әйтегез әле. Операция өстәленнән нәрсәгә торып киттегез? Курыккангамы? Юк. Аның өчен генә түгел.
шундай хәлдә калганмын икән. Куркырсың да. Фазылҗан Жангировичка күңелем тартмады. Белмим инде менә ничек аны аңлатырга икәнен дә белмим. Диләфрүз үзебезнең больницага салыйк дигән иде. Ә минем менә Фазылҗан Жангировичтан операция ясатасым килде. Аны бит газеталарда бик каты мактыйлар. Мин аны бөтенләй башка кеше. Әбүзәр абый, сыманрак дип уйлаган идем. Балаларымны күрергә теләгемне әйттем. Ә ул гафу итегез. Артык сөйли алмыйм. Борчылмагыз. Мин сезнең ихтыяр көчегезгә ышанам. Ләкин сез миңа ярдәм итәргә тиеш. Вәгъдәме? Берер. Тегенди. Яңадан алдау булмасмысың? Мансур Закирович. Зинхар. Үзегез ясагыз миңа операцияны. Ни булса да, нәрсә сөйләсәләр дә, менә күңелем сезгә ышана. Мансур Закирович. Рәхмәт. Ләкин сезнең ярдәмегез белән Сезнең хатыныгыз бармы? бар иде. Балаларыгыз? Кызым бар. Мансур Закирович, кызыгызга Чикамбо. Кем микән? Кем шаира микән бу? Кем син? Кишешек. Кишешек. Бар әле. Хәзер Фатиха тай. Исәнме, Мансур? Исәнмесез? Үзең белән генә сөйләшәсең бар? Яшерен сүзмени. Кирегез әйдә. Үзем сөйләдем, аякларым тынды. Мансур, аякларыма берәй җылай бер төр әле. Аякларым пыяла түгел, батылмый. Алай уқсак кыланмасаң да ярый. Мансур, яныма утыр әле. Шул кадәр ерак утырмасаң, ашамам әле. Сезнең миңа әйтер сүзегез бар иде бугай. Мансур, мин бит приемга килмәгән. Кай җирең авырта дип ашыктырма. Мансур, яле, башыңны имешә миңа туры гына бер кара әле. Юк. Син все-таки невозможный. Башыңны читкә иясың. Төньяктан тәмам кыргыйланып кайткансың. Әйе, ак аюлар арасында. Мин торган җирдә ак аюлар юк иде. Алайса, миңа карыйсың килми.
Бигрәк үпкәчел мальчик икәнсең. Мансур, алып бир әле. Сезнең миңа ниндидер әйтер йомышыгыз бар иде сыман. Бу нинди ашыктыргыч? Сүзеңне әйтә чыгып кит дигән сүзме? Пожалуйста, муеныңа асылынучы кеше юк әле. Үзеңне әллә кемгә санама. Шайрыгыз бигрәк бер катлы сезнең. Нәрсә? Гафу итегез. Ярый әле гафу үтенә беләсең икән. Шулай да, Мансур, син все же неблагодарный кеше. Жизнь сине шундай хөрмәт итә. Синең өчен все готов сделать, ә син аңа. Аңлап бетермәдем. Демәк, сезне Фазылҗан Җангир җибәрде, шулай? Минем үз башымда бар. Мин бала түгел. Син жизньне шашар хәлгә җиткергәнсең. Ул хурлыгыннан агы үчергә әзер. Ышанмыйм. Фазылҗан Җангир шандай кеше түгел. Кызып китеп, үз амбициясын һәр нәрсәдән югары куйганга аңа коллегалар кичкедә генә бер кисәтү ясаганнар икән. Бу инде нәрсә? Агы үчергә дигән сүзме? Киресенчә, ул рәхмәт әйтергә тиеш. Мансур, не смейся. Жизнедән көләргә синең просто хакың юк. Ул синең учителең. Фазылҗан Җангиршның зеханы таралып борчылган чагы. Барсы да җайланыр. Сез дә борчылмагыз әле шул кадәр. Мансур, кайчанга кадәр син миңа сез дип эндәшерсең икән? Невозможно син. Ужасный человек. Между прочим, жизненең синең белән характер бигрәк ошаган икән. Әйе, шундый ук, казуистический. Апа да аңардан шуның өчен аерылды. Мансур, неужели син аңламыйсың? Миңа аның белән бер өйдә тору бик кыен. Бигрәк тә хәзер, апа булмагач. Минем комнатам отдельный, конечно же. Совершенно изолированный. Ләкин кешеләрнең әллә ни уйлаулары бар. Башка квартирага күчегез. Әйтү генә ансат. Мондай удобстволы квартираны миңа тагын кем табып бирә ала? Беренче мәлләрне начар квартирада да яшәп була инде ул. Кешегә ялынып яшәгәнче. Юк. Син мине бөтенләй кызганмыйсың. Син черствый кеше. Бөтен хирургларда кансыз була икән. Кеше суючылар. Жизни әйтә бөтен скандалны Мансур гына оештырды ди. Югыйсә ди ул жүләр хатыны операция өстәленнән болай гына торып китмәс иде ди. Доцентның операция ясавын ул үзенә честь итеп санарга тиеш иде ди. Ә сез нишләр идегез бу чакка эләксәгез? Син миңа чирләшкә дип әйтмәкче буласыңмы? Ужас. Юк, сез йөзегезне күтәреп күзгә карап җавап бирегез. Кешегез җитмиме? Салимова менә бу сорауга күзгә карап җавап биргән. Шуның өчен җизнәгез дә үзегез дә ничүләр дип саныйсыз. Ул сезгә ышанамы? Ул миннән операция ясауны үтенде. Сез? Мин врач. Мансур, үтенәм. Ясама синең операция. Башларда ауырган был башка кеше ясасын. Кемнәргез бар анда? Юматшамы, Иванинмы, Гранинмы? Ул чагында жизнь иде. Син бит аны әле белеп бетермисең. Ул бит не прощает. Сез нәрсә сөйләгәнегезне аңлап сөйлисезме? Кеше гомере белән уйнарга кемнең хакы бар? Сез моның нәтиҗәсе нинди булуын аңлыйсызмы? Юк, сез үзегез дә врач кеше бит. Сез мине дә дуңгызга чыгармакчы буласыз, шулаймы? Аягызга киегез. Юк, сез мине куасыз. Куасыз, ярый.
Теге сандуғашынша бик тез фырылдады ол. Ак шәшәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә. Аклык эзләп, аклык күзләп үткән, гомер үзен инде төсләрдә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак шәшәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Яшәү дигән татлы сүзгә сыйган, сер ачкычы кайда кем белә. Тан күзеннән гүя безнең гомер шык тамчысы булып түгелә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак шәшәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Тажын өзә ашы җилләр, җаннар елый шул чак нишләргә. Ак шәшәкләр йолдыз булып яна, өмет нуры сүнгән кичләрдә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак шәшәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак шәшәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Ак шәшәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Саф күңелле каласы иде.